Хайырлы кеш, туры эфирда яңалықтар шығарылышы сіздің білен Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. 20 сағатқа яқын янгын білен күрештілер. Қозаннан шақыртылған махсус комиссия Круглое поле поселогында болған күтілмеген хәлінің сәбәпләрін ашықлай. Ел ярымға машина йөртә алмаячак һәм 15 тәүлеккә арест. Авария урыннан качкан BMW йөртүчесенең эше моның белән генә тәмамланырмы? Безнең өчен бик кызганыч, конечно, шундый сүзләр йөрүенә. 30 миллион сумлык күзәтү тәгәрмәче. Аның ныклыгында шикләнергә урын бармы? Берничә сәгать элек Круглое поле поселогында янгын туктатылды. Биредә кичә сәгать 4ләр тирәсендә ягулык тутырылган резервуар шартлады. Аның 3/4 өлешендә мазут сакланган. Янгын сөндерүчеләр 20 сәгатькә якын янгын белән көрәште. Хәлакәт вакытында бер кеше зыян күрде. Ул авыр хәлдә реанимациядә. Тәннең 85% пешкән булуы билгеле. Бүген поселокта кайнар һәм салкын су булмады. Күп кенә яшәүчеләр балалар бакчасы эшләмәү сәбәпле эшкә дә бармый калды. Тулырак алдагы сюжетта. Круглое поледа бер тәүлеккә якын янгын белән көрәштеләр. Аны сүндерер өчен Шалдан кала, Әлмәт, Түбәнкамадан барлыгы 25 берәмлек техника һәм янгын поезды җәлеп ителде. Янгын көчле булу сәбәпле суны Круглое поле һәм якын тирә шәһәр авыллардан китерделәр. Поселокта яшәүчеләр сусыз калды. Второй день мы находимся. Инде икенче көн кыен шартларда яшибез. Бер ай безгә кайнар су бирмиләр, хәзер салкыны да юк. Юына да алмыйбыз. Бүген балалар бакчасы эшләмәде, кичкә безгә су булырмы билгесез. Иртәгә булачак дип вәгъдә бирүче дә юк. Поселокта яшәүчеләрнең сорауларына берәү дә җавап бирергә теләми. Гадәттән тыш хәл кичә көндезге сәгать 4ләр тирәсендә була. Котельня янындагы 3/1 өлеше мазут белән тутырылган резервуар шартлый. Шахидлар шартлауның шактый көчле булуын әйтә. Взрыв такой. Чуть с какого-то ранее упали с бани. Мен туганнар монда яшиләр. Занитканнары. Аудан шабага кайталар, мегә кайталар. Карасам төтенле. Менә монда килдем, карадым. Слышно, взрыв был, аж дом задрожал. Так сильно? Потом пламя такое, дым. А кто хозяином? Когда я работал, кормил. Әлеге котельня элек тимер юл карамагында булган, соңрак ул Тукай районы балансына күчерелгән. Хәзер исә бөтенләй шәхси зат кулында. Ул үз чиратында күләме 1000 куб метр сыйдырышлы резервуарны арендага биргән. Сейчас разрабатываю. Берничә версия тикшерәбез. Бу хезмәт саклау кагыйдәләрен бозу, эксплуатация тәртибен дөрес үтәмәү, өстәвенә эссе һава торышы да сәбәп була ала. Резервуарның мазутлы булуын да онытмаска кирәк. Бу метларда биредә Казаннан чакыртылган янгын тикшерү лабораториясе эшли. Круглое поле поселогында яшәүчеләргә көннең икенче яртысында су бирделәр. Айгөл Юнусова, Илнар Харисов, Шалтова, яңалыклар. Судның карары 15 тәүлеккә арест һәм ел ярымга машина йөртү хокукыннан мәхрүм итү. Бүген юл транспорт һәлакәтендә гаепләнүчегә карата суд булды. Кичә иртән Шулман проспекты һәм Королев урамы киселешендә 2 машина бәрелеште. Нәтиҗәдә ВАЗ-21-14 автомобиле түбәсенә әйләнде. Пассажир урында һәлак булды. Гаепле BMW йөртүчесе авария урыннан качты. Ярты сәгатьтән соң полиция хезмәткәрләре аны үз фатирында тоткарлады. Гаепләнүченең руль артында исерек булганы да билгеле. Ул ай ярым автомат уены бизнесы өчен тикшерү изоляторында утырып чыккан Василий Криворучка. Судта ул үз гаебен танымады, әмма BMW руль артында булуын әйтте. Эш моның белән генә төгәлләнми. Иртәгә тагын бер суд билгеләнде. Ул руль артында исерек хәлдә булган өчен хөкем ителәчәк. Шулай ук Василий Криворучкага карата җинаять эше кузгату турында да сорау каралачак. Аның ныклыгында шикләнүчеләр бар. Интернет челтәрендә ГЭС бистәсендә урнаштырылучы күзәтү тәгәрмәче турында фикер алышалар. Аттракцион Кытайдан китерелгән, каркас тырбалары инде кырылып беткән дип язганнар. Әлеге сүзләрнең берсе дә дөреслеккә туры килми, дип белдерде парклар директоры. Күзәтү тәгәрмәченең бәясе 30 миллион сум. Ул өр-яңа. Парк җитәкчелеге аттракционны сатып алыр өчен 4 еллап акча җыйдыкты. Аттракцион чыннан да ышанычлымы? Хәбәрчебез ачыклады. Күзәтү тәгәрмәчен Волгоградтан кайтартканнар, бүген Ейск шәһәреннән килгән монтажчылар аны җыю белән мәшгуль. Инженер-конструкторлар да интернеттагы мәгълүматны укыган. Бу өлкәдә белеме аз булган кеше генә шулай дип язырга мөмкин дип саныйлар. Бу трубалар сильно тянутые трубы. Аларны сезгә ничек әйтергә, тышкы кыйффәтләре бик матур булырмаска да мөмкин. Чөнки сварной трубаларның гына металлдан, гладкий металлдан ясыйлар инде. Безнең өчен бик кызганыч, конечно,
3 ел буе, 4 ел буе акча җыеп, шушындый аттракцион алып, шундый сүзләр йөргәнмен. Барлык монтаж эшләрен тәмамлагач, Волгоградтан килгән җитештерүчеләр торбаларны Германия буяулары белән янәдән буяп чыгачак. Әмма иң мөһиме тышкы матурлык түгел, ә куркынычсызлык дип белгечләр. Каркас труба идет 325 диаметр. Торба каркасының диаметры 325, стенасы 16 мм, ныклыгы тиешле нормадан 10 тапкыр артык. Күзәтү тәгәрмәчен эшләтеп җибәрер алдыннан сыныйбыз, эшләтеп карыйбыз. Сынаулар инде бер атнадан соң башланачак. Күзәтү тәгәрмәченең биеклеге 40 метр. Чагыштыру өчен шәһәрдәге 2 күзәтү әйләнәсе дә 24 метр биеклектә. Яңа аттракционда 21 кабина урнаштырылачак, шуларның 10-сы ябык, калганнары ачык. Куркынычсызлык кайышлары да урнаштырылачак. Июнь азагында әлеге аттракцион эшли башлар дип көтелә. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шатланыргамы, әллә көйенергәме? Бүгеннән Россиягә АКШтан тере кош, кошчылык продукциясе һәм инкубация йомыркасы кертелмей башлый. Бу хакта Россельхознадзор идарәсе хәбәр итә. Әлеге тыюлар кош гриппы авыруының таралуына юл куймау максатыннан кертелгән. Америкада вирус булу сәбәпле авырып үлгән һәм максатчан рәвештә юк ителгән кош исәбе 34 миллионга якын. Бу сан көн саен арта дип белдерде белгечләр. Шулай Бразилиядән ит кертүдә рөхсәт ителмей. Димәк, тыюлар вирус беткәнче гамәлдә булачак. Ведется мониторинг. Барлык кошчылык хуҗалыкларын контрольдә тотабыз, тикшерүләр оештырабыз. Тавыклардан кан анализы алып торабыз. Бу республикадагы кошларда нинди авырулар барлыгын күрсәтә. Шул исәптән кош гриппы барлыгын да ачыкларга ярдәм итә. Берничә секундтан соң яңалыклар чыгарылышының мөһим вакыйгалары безнең телеканалда калыгыз. Яз көне, җәй көне чәчәкләр күп булганда. Җәй буенда шәһәр ямьле булачак. Тюльпаннар урынына ярән петуния чәчәк атарга җыена. Эх, мин дә аның кебек булсам дип кызыгып куяйдым. Бүген җиңдең, иртәгә җиңелдең. Европа чемпионатында уңышлы чыгыш ясаган шәһәрдәшләребез кул көрәше спортының нечкәлекләре белән таныштырды. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Төркиядә дә бар Казан шәһәре. Иртәгә төрек делегациясын Чаллыда көтәләр. Алар шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәгъди белән очрашачак. Чаллы белән Төркиянең Казан шәһәре арасында 2 яклы килешүләргә кул куелачак. Татарстан һәм Төркия республикалары 5 ел дәвамында үзара нык элемтәдә. Чаллы IT паркында әлеге республикалар арасында автомобиль төзелеше өлкәсендә хезмәттәшлек турында эшлекле форумда узды. Берничә көн дәвамында төрек партнерлары Чаллының һәм Алабуганың ире предприятиеләр белән танышты. Татарстан Төркия икътисадында айрым урын били. Соңгы 5 ел эчендә ике төбәк арасындагы элемтәләр яңа дәрәҗәгә күтәрелде. Хезмәттәшлек чорында акча товар әйләнеше $500 миллиард тәшкил итте. Әлеге уңышның сәбәбе бик гади. Башкаларга җиңәргә мөмкинлек биреп, үзең дә җиңүче буласың. Шәһәрдә ләлләр сезоны тәмам. Чаллы буенча аларның саны 30 меңнән артык иде. Хәзер тюльпаннарга алмашка башка чәчәкләр утыртыла. Яшелләндерү хуҗалыгында үсентеләрне яздан ук әзерли башладылар. Хезмәткәрләр аларны ачык җиргә күчерә башлады, барлык проспектлардагы клумбаларны яңарталар. Лаләләрнең сабакларын гына эзеп алганнар. Киләсе язда төрле сорттагы тюльпаннар янәдән шәһәрдәшләрне сөендерәчәк. Хәзер исә яшелләндерүчеләр яңа төрле чәчәкләр утырта. Алар арасында күбрәк төрле төстәге петуния чәчәкләре. Салкынга чыдам булсалар да үсемлекләр зур игътибар сорый. Аларны утыртканнан соң алар артыннан бик нык тикшереп торырга кирәк. Һәр вакытында су сибеп, вакытында шүбен утап, җирен йомшартып, һәр вакытта да яхшылап карап торырга кирәк. 10 клумбага көн аралаш 10 тоннага якын су сибеп торырга кирәк. Чәчәкләрне ярусларга бүлеп утырталар. Озын сабаклары уртада калачак. Кырыйда ярән петунияларны урнаштыралар. Шәһәр проспектларында барлыгы 200-дән артык клумба бар. Аларның һәрберсендә дә төрле композицияләр. Бик күңелле, мотор. Мен Чаллыны вообще яратам. Җәй көннәрендә, особенно яз көне, җәй көне чәчәкләр күп булганда. Быел бик мотор иде. Я побывал во многих странах мира. Мин дөньяның төрле илләрендә булдым. Чаллы миңа ошый. Шәһәрдә чиста. Чәчәкләр утыртулары да бик яхшы. В принципе, молодцы, красиво. Әфәрин, матур шәһәр. Башка шәһәрләргә китсәң пычрак, үзебездәге чисталыкны сагынып кайтасың. Яшелләндерүчеләр бу чәчәкләр салкын кыраулар төшкәнче торачак дип ышандыра. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар.
Кеше үз гомеренең 3/1 өлешен йоклап уздыра. Шуңа күрә тыныч йокы һәркем өчен мөһим. Йокы өчен урын кирәк яракларын дөрес сайлауда зур роль уйный. Иванов остазлары үз продукциясын безнең шәһәргә алып килде. Күргәзмә шәһәрдәшләрнең күбесендә зур кызыксыну уятты. Иванова тукыма әйберләре киң ассортиментта булулары югары сыйфат һәм түбән бәяләр белән аерылып тора. Безнең шәһәргә икенче килүләре. Барлык җитештерелгән продукция сатин, ефәк, киндер, бәс, поплин тукымалардан. Бүгенге көндә мендәр һәм юрганнарны иң кыят сатып алучыга да ошарлык итеп җитештерәләр. У нас собственное производство одеял. Без төрле юрганнар җитештерәбез. Дөя, сарык йоныннан да бар. Бамбуктан ясалганнары да бар. Алар аллергиягә каршы җиңел. Балалар өчен җитештерелүче продукция табигый материаллардан ясалган. Иванова тукучылары мендәр һәм юрганнардан тыш күп кенә башка продукция да алып килгән. Расцветочки у нас разнообразные. Хатын-кыз ир-ат балалар комплектларының төрле төстәгеләре бар. Шулай ук сатучыларга мендәр, юрганнар, алар өчен тышлар, оеклар тәкъдим итәбез. Сатып алучылар шактый Иванова тукымалары белән күбесе яхшы таныш. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда алар сатып алынган продукттан канәгать. Вот выбираем. Без узган елда да сатып алдык, бәяләре арзанрак сайлыйбыз, менә оеклар сатып алдым. Качество хорошее, да, полотенце хорошее. Сыйфаты яхшы сөлгеләре ошый, урын-җир кирәк яраклары да сыйфатлы. Мы знаем эту фирму. Без бу җитештерүчене яхшы беләбез, ошый, товарлары бүләккә дә ярый, аеруча сыйфаты ошый. Иванова тукымалары күргәзмәсе Чаллыда 14 июньгә кадәр булачак. Йокы өчен сыйфатлы урын-җир әйберләрен түбән бәядән иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр Экспокама үзәгендә сатып алырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Руслан Ахунов, Андрей Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бір алтын һәм бір бронза медаль. Шәһәрдәшләребез Болгарияда узган кул көрәше буенча Европа чемпионатында шундый уңышларга иреште. Ярышларда 30 илдән булган спортчылар катнашты. 55 килограммга кадәр үлчәм категориясендә 3нче урынны Витязь спорт мәктәбе спортчысы Ирек Зайдинов яулады. Шундый үлчәмдә һәм 21 яшькә кадәрге кызлар арасында шәһәрдәшебез Миләүшә Гыймранова Европа чемпионы. Яшьләр белән хәбәрчебез очрашты. Европа чемпионатында бары тик бер генә ярышта сынатты. Көндәше Грузия спортчысы көчлерәк булып чыкты. Хәзер Ирек һәм аның тренеры чемпионатта ясалган ялгышларга анализ ясый. Егет сүзләренчә, киләчәктә аларны капатларга ярамый. Тренер все-таки поддерживает, учит, как правильно дышать. Тренер һәрчак ярдәм итә, дөрес итеп суларга өйрәтә. Алдагы ярышларга әзерләнергә бераз катырак булырга кирәк ди. Әмма сабырлык турында да онытырга ярамый. Борчылган вакытта ялгышлар ясап була, иң мөһиме яхшы кәеф. Миләүшә Гыймранова әлеге спорт төренә апасы үрнәге буенча килә. Кыз шунда ук яхшы нәтиҗәләргә ирешә. Әлегә дөнья чемпионатында гына җиңә алмаган. Әмма шөгылеңне яратсаң, зур үрләр яулап була ди ул. Иң беренче булып спорт төре белән шөгыльләнә башлады минем Гүзәл апам. Ул район ярышларында гел беренче урыннар алып килә башлагач, аңа карап менә мин дә кызыгайдым. Мин дә аның кебек булсам дип кызыгып куяйдым. Һәм шушы хыялым чынга ашты. Вакытлар узган саен мин шу спорт төренә кирип киттем, гашык булдым шу спортка. Чираттагы җитди ярышка кадәр тагын 5 айга якын вакыт бар. Октябрьдә Ирек белән Миләүшә үз көчләрен дөнья чемпионатында сынаячак. Инде бүгеннән үк шәһәрдәшләр аңа әзерләнә башладылар. Айгөл Янаса, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Редакциябезнең кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Шалтыратыгыз, килеп җитәрбез, төшерербез һәм күрсәтербез. Сез яңалыклар чалыш карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Киләсе очрашуларга кадәр. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. От них нужно избавиться. Главное вовремя их обнаружить. Оснащение медицинских центров Pet Technology позволит на самых ранних стадиях обнаружить новообразование, чтобы вовремя начать лечение, или поможет вам убедиться в собственном здоровье. Pet Technology. Жизненно важно узнать вовремя. Компания «Ихласстрой» осуществляет полный цикл строительства загородного дома из арболита собственного производства. Уникальный стройматериал, обладающий теплом дерева и прочностью бетона, без торговых наценок с сезонными скидками. Компания «Ихласстрой». Звоните 36 63 44. Иваново едет к вам. Выставка продажи ивановского текстиля
апреля в Набережных Челнах. Носки 20 рублей, подушка «Бамбук» 350 рублей, постельное белье всего 490 рублей. Цены пополам. ВЦ «Экспокама», Московский проспект, 140Б, с 10 по 14 июня. С 10 по 14 июня в Набережных Челнах в ШШК выставка-продажа «От Крыма до Алтая». Администрация Автозаводского района, телекомпания Челны ТВ и Радио Кунель приглашают всех жителей и гостей города на Сабантуй. 13 июня на городском ипподроме вас ждут конные скачки, национальные игры, спортивные состязания и незабываемая концертная программа. Ведущие праздника – диджеи Радио Кунель. Hürmetli şehirdaşlar hem şehrimiz konakları. Sizni 10 iyun 19 saatda Sara Salikova isimden konsertlar zalına Sabantuy güzeli 2015 belgesi finala ko'rarga chaqiramiz. Yorisholli shahrining eng go'zal qizini so'ylayapmiz. Keligiz, o'kinmassiz.